Кадерле милләттәшләр, бүген без сезгә үзебезнең татар халык җырларын бүләк итәргә җыенабыз. Җырчы Фәрзәнә Кулеева, концертмейстер Әнвәр Гиниятуллин. Борынгы татар халык җыры Гөлҗамал. Булды. Ул миңа күрсәтте, булды дип. Ну, хәзер тагы кушып җырлыйбыз. Тагы нинди җыр синең? Татар халык җыры Агыйдел каты агар. Ике куплет. Thank you.